Сәлем, минем исемем Данияр, миңа 16 яшь һәм мин эшмәкәр. Узган ел сыр сатып 370 мең акча эшләдем. Неге нәқ менә сыр? Менә каян килде сиңа сыр ясау идеясы? Это еще пришло, когда я учился на фабрике предпринимательства, был такой проект, и он и остается. В Казани он был первым потоком. То есть я был одним из тех людей, который попал первый. Это был пробный, буквально 3 месяца обучения. И нас там экстерном вот так вот давали некие умения в ведении бизнеса и начинания их. Получалось так, что в какой-то момент нам задали придумать бизнес-идею, которую мы в будущем ее будем продвигать. Бір мәліне келді де, ол екінші дәрістен соң шында келді де айтты, не білесің, мен проект жасарға керек деп. Иә. Менә хәзер керек де. Мен айтам, ярар, яса, ойла, не эшлисең соң син? Ол айтты, біріншіден өзім біле тұрған әйбер ясарға керек, eymi? Екіншіден, ол процесс оңа ұшарға тиеш. Менә шул ике сыйфатны кушып, нәрсәдер уйлап чыгарга керек булган икән. Уйлады да, озак уйлады. Мин шул арада сыр ясап маташа идем, шунда кухняда басып торып, карап торды да, кызлар конфетлар ясыйлар, кекслар китерәләр монда. Әйдә, мин сыр ясыйм ди. Мен әйтәм, әгәр дә мөмкин булса, яса ди. Мин сине күрсәтермен дә, өйрәтермен инде. Ярар, шуның белән китте инде ул. Курсларны ул яз айларында бетерде, 18 елны, eymi? Һәм декабрьдә безгә фабрикадан кураторлар шалтыраталар һәм сорыйлар. Менә Данияр хәзер ничек инде алып барамы үз эшен, юкмы? Без әйтәбез, юк, ничектер ул на нет сошло все это, да? Алып Котлаулы бара инде процесс. Процесс котлаулы һәм мотивации не было, видимо, у ребенка, мы не стали продолжать. Менә декабрь айында безгә шалтыраталар, әйтәләр, безнең выпускной 5 ел фабрика предпринимательства проектына гомумән, eymi? Анда гел балаларныкы түгел бит. Анда зурларга да, зурларның проектлары бар иде. Төрле өлкәдә. Без сезне чакырабыз. Данияр үзенең презентациясе белән президент алдында чыгыш ясарга тиеш диеп. Сырыйлар инде бездән, ничек сез ризамы, юкмы, мен әйтәм, белмим, Даниярдан сорарга кирәк инде. Анда әзерләнергә бер 3 көн калгандыр. 3 көн арасында әзерләнергә кирәк иде. Даниярга әйтәм, ничек, Данияр, чыгыш ясыйбызмы? Ул әйтә, белмим, куркам ди. Бер нәрсәдә әзер түгел кебек. Мен әйтәм, ярар, мин сиңа булышырмын инде. Син бит хыялланган идең. Анда отыш алырга, поддержка алырга, сезне анда шулай итеп настраивали, мотивация бирделәр сезгә. Ул уйлап карады да, әйе, чыннан да мин аның турында хыялланган идем бит. Ул шулай кинәт килеп чыкты, eymi? Һәм безне, ничек дип әйттем? В растерянности. Сез югалып калдыгыз. Югалып калдык, әйе. Һәм менә общими усилиями. Бергә тырышып инде, шулай җыелышып, презентация эшләдек. Безгә кураторлар фабрикадан булыштылар, әйе. Шулай итеп, ул чыгыш ясады президент каршысында, әйе. Һәм комиссия арасында да Министерство экономикадан министр да булды. Аннары шундай
Татарстанга бик танылган эшмәкәр Сергей Николаевич Акульчев булды. Ага. Һәм ул үзе инициатива күрсәтте, әйе, безгә булышам диеп. Һәм шуннан инде 19 елны Сергей Николаевич Акульчевка рәхмәтлебез бик. Ул аның Ярдәме белән ярдәме белән әйе. сез җиһазлы булдыгыз. Әйе. А давай вот вспомним. Вот первый раз вот ты сделал сыр для продажи. Этот сыр я в основном продавал вот на самом же проекте «Фабрика предпринимательства». А, Да, там у нас такое вот начало было, когда мы друг другу предлагали свои товары, а уже впоследствии нас выставляли на ярмарках, мы там стояли, тоже продавали свою продукцию. прям шулай булыштылар сезгә. Әйе, И әйе. сез шунда сатырга өйрәнә башладыгыз. Мгм. Шул акчага ул миңа велосипед алып бирде. Сезгә. Әйе, менә ул фабрикада ясаган Мгм. акчасына имә җыеп барды ул. Мгм. Миңа Аңа- велосипед алды. Синең укырга вакытың каламы соң? Ну, можно сейчас уже сказать, что времени больше не остается на сыр, нежели чем на учебу. Син укуга күбрәк вакыт сарыф итәсең. Әйе. Мгм. Син укыйсың ничәнче курста? Беренче. Беренче курста, колледжда. Әйе. Нинди колледж? Международный колледж сервиса. Ул популяр колледж, ул кайда урнашкан әле? Адаратского. Син нинди белгечлек буенча специальность? Повар-кондитер. Тагын нинди белгечлек булырга мөмкин? Продолжаю идти по своей профессии. Әйе. Син үзеңне кем итеп күрәсең, мәсәлән, 5 елдан? Юк, әйтә булсын, 25 яшьтә. Я себя вижу как будущий руководитель всю Ага. оставшуюся профессии, нежели чем неким бароном. Просто такой вот тенью в своем прошлом производстве. Син руководитель буласың һәм синең производствода башка кешеләр эшләячәк. Әйе. Син просто күрсәтеп кенә торачаксың. Әйе. Һәм тикшереп кенә йөришәксең. Әйдә, менә хәзер син миңа сөйлә, синең көнең ничек уза? Менә син иртән уянасың. Будниларда мәсәлән. Будни. Иртән тордың. Укырга китәсең. Әйе. Иртән. Әйе. Ничә хәтле укыйсың? Встаю я обычно в 5:30 отсюда. Вот здесь в Салмачах очень большие пробки. Раньше они были меньше, было очень удобно. Ну, это было раньше. Сейчас очень большие пробки, приходится вставать очень рано, потому что добираться приходится часа 2-1.5. Укырга. Ага. И добираюсь до туда. 3 пары отучусь, иногда 4, а иногда вообще практика, когда начинается, до 6 часов там нахожусь. Вот. И пока до сюда доберусь, Уже сәгать 7. И все, инде анда все, уроки и спать. Даже уроки иногда не успеваю учить. икеле алган бармы? Юг. Я почти отличник. А вот в школе я был троечником. Нинди фәннәрдән эшле чыга? Ой, Күбеймени? куб. Татар телеме инде берсе? Юг. По татарскому было у меня всегда 5. Молодец. Всю жизнь было 5. Паузаларда булды инде кайчагында җәй көне бик эссе, сөтне эшкәртергә безнең шартлар булмады. Анда кондиционер кирәк, анда холодильник, бер генә холодильник монда уже Җитми. җитми, әйе. Без туктап торган идек кайчагында. Аннары инде менә монда ул сыроварня торды. Монда эшли башлаган идек. Шул ук елны, 19 елны өйне әзрәк зурайтырга, шул цехны ясарга диеп, бабай белән икесе алар стройканы башладылар инде. Бу сезнең сыроварнялар икесе төзегән. Әйе. Бабай белән Данияр икесе төзеделәр. Әйе, анда бер нәрсә дә юк иде. Бурата, канистрата, синең 20 төрле сыр җитештерәсең синеме? Әйе. Син бөтенсен истә калдырасың исемнәре белән. Әйе. Рецептлары белән әле. Или бөтенсе истә түгелме рецепты? Карыйсыңмы Всё. иногда? Прям все помнишь. Ну, большинство помню.
Сіздің өзіңіздің үйде үстелде гел сыр бардыр инде. Неше түрлі сыр менен сіздің үстелде обычно бар? Дома. Как говорится, у сапожника сапожник без сапог ходит. Дома остается тот сыр, который Не получился. не получился, не пошел в производство. Вот ходим и кушаем его. Кафешки мы, к сожалению, пока что не поставляем, но в этом летом хотели Ага. выйти Ага. на кафешки, на магазины. А сейчас пока что единственное место сбыта — агропарк. Менә әнә ганда сез инде 2 көн, 3 көн ясыйсыз сыр. Мгм. Син бармы постоянный клиентларың менә алар сиңа киләләр отна соң? Бар. Прям киләләр. Прямо вот даже я в агропарке уже 3-й год стою. Ага. Прямо с 1-го года до сих пор ходят некоторые клиенты. Да. Мгм. Ну, большинство перестали ходить, так как они пользуются очень удобной штукой, как доставка. Доставка. Аларга нәрсә ошый менә әйтәләр. Менә алар нәрсә өчен сине яраталар дип уйлыйсың син? Вытяжные сыры в виде моцареллы, чечила, бураты, Ага. качкавала. Синдә алар иң тәмле сырлар. Бүтән агропаркта. Бүтән агропарк. Синдә ялар иң тәмлеләре. Ну- Шуңа алар синнән алалар, бүтән кештән алмыйлар. Вот бурату только у меня берут. В Ага. агропарке, потому что ее нету. А А. моцареллу могут там брать и у других сыроварен тоже. Ага. Если у меня, допустим, не осталось, бегут к другим. Дөньяда калмаса гына иптәшләр. Булды дуслар, менә безнең шундый сыр конфетлары без пешердек, ясадык. Һәм инде иң тәмлесен минем үземә калды һәм мин аны хәзер ашып карыйм. Бу прям Рафаэллага ошаган. Но тәмлерәк. Конечно.